Эфирда хәбәрләр чыгарылышы, исәнмесез, студияда Адилә Бирханова. Ел сайын сентябрь айында 18-нче гасырда яшәп гомер буе халкыбызга хезмәт иткән якташыбыз Таҗетдин Ялчыгыл укулары оештыру матур традициягә әверелде. Конференциядә Татарстанның җәмәгать эшлеклеләре, галимнәр, дин әһелләре, мәдәният хезмәткәрләре һәм укытучылар катнаша. Быел укулар 10-нчы тапкыр уздырылды. Республика күләм оештырылган чарадан безнең репортаж. Имәнлебаш авылында конференция кунакларын җыр-моң, чәк-чәк белән каршылыйлар. Быел Таҗетдин Ялчыгыл укулары Зәйдә 10-нчы тапкыр оештырылды. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Таҗетдин Ялчыгыл районыбызның Имәнлебаш авылында җирләнгән. Укуларга җыелган дин әһелләре, галимнәр танылган шәхеснең каберен зиярат кылып, аның рухына дуга укыйлар. Конференция Кушъелга авылында дәвам итте. Шәхес тормышында бу җирлек тә зур урын алып торган. Кушъелга зиратында аның нәсел дәвамчылары җирләнгән. Алар да бабалары эшен дәвам итеп, ир балаларга дини белем генә түгел, әхлакый тәрбия дә биргәннәр. Минем шишмәләрем бар. Әйе. Шишмә минем иң якын дустым. Biz аның белән сүзсез дә аңлашабыз. Авылдагы Хәзрәт шишмәсе дә Ялчыгыл нәселе хөрмәтенә булдырылган. Бу эштә Татарстан рәисе аппараты җитәкчесе Әсхат Сафаров булышлык итә. Аның да Ялчыгыл нәселеннән булуы мәгълүм. Талантлы шәхес бездә тумаса да, гомеренең иҗади өлешен Зәй буйларында, хәзерге Түбән Кама һәм Зәй районнарында үткәргән. Иҗтимагый, әдәби һәм гыйльми педагогик эшчәнлек белән шөгыльләнгән. Китаплары да биредә язылган. Таҗетдин Ялчыгыл оныклары ел сайын зур горурлык хисләре белән бу чарага киләләр. Елдан-ел аның дәвамчылары барлыкка килә. Бүгенге көндә 300-дән артык оныгы булуы мәгълүм. Менә хәзер мин бабайның эше иҗатын тикшерү хезмәте белән дә алып барыла инде. Бу параллельно бара бу эшләр барсы да. Елдан-ел барыбер да ошышлар күп. Быелгысы елны менә шуның кадәрле дулкынланып көтәбез менә туганнарны, яңа туганнар барлыкка килә. Ялчыгылның иҗаты һаман барлана. Аны яшь буынга җиткерү юллары эзләнә. Бай дини мирасны буыннан буынга тапшыруның никадәр әһәмиятле, мөһим икәнлеген һәркем аңлый. Район җитәкчелеге, монда хезмәткәрләр бу чараны оештыруга шундый зур өлеш кертәләр. Һәм менә бу үзенә күрә Зәй төбәгенең генә түгел, безнең татар дөньясының үзенә күрә бер бәйрәме, милли рух. Без үзебезнең шушындый тарихыбызны, үзебезнең күренекле кешеләребезне белергә, аларның эшчәнлеген яшь буынга җиткерергә тиеш. Бары шул вакытта аларны хөрмәт иткәндә генә безнең халкыбызның киләчәге бар. Ялчыгыл хезмәтләренең яшь буынны тәрбияләү, традицион ислам кыйммәтләрен үстерүдә дә өлеше зур. Шуңа күрә ул гади гына эшчәнлек җырлап, биеп, шигырь сөйләп кенә түгел. Ул телебез безнең иң кадерле безнең тарихи мирасыбыз. Менә гәрдә сез тел мәсьәләсенә. Бу менә мондый чаралар әлбәттә шуның күркәм бер мисалы, үрнәге булыр да. Менә башка районнар, шәһәрләр дә үрнәк алсалар, менә шул безнең хәрәкәт була. Таҗетдин Ялчыгыл гомеренең соңгы елларында Зәй төбәгендә яшәп, әдәби иҗат һәм тәрҗемә белән шөгыльләнә. Аның хәвәскәр табиб булуы, авыруларны дәвалавы да мәгълүм. Ул үзе яшәгән бар җирдә дин сабаклары укытып, халыкка дини тәрбия бирә. Дәвамлы булса иде Раббым, шушы Зәйгә генә түгел, гомумән Татарстаныбызга, татар халкына, татар милләтенә бу бик әһәмияткә ия булган, кирәкле булган чара. Чөнки шушы чара галимнәребезне кире җәмгыятькә кайтара, танытабыз, әлхәмдүлилләh, күрсәтәбез, аларны бөтен яктан өйрәнәбез һәм күп мәгълүмат алып, кызыксыну уятабыз, кызыксындыру уятабыз, әлхәмдүлилләh. Кушъелга мәдәният йорты каршында күргәзмәләр эшләде. Конференциянең пленар өлеше Ялчыгыл мирасына кагылышлы чыгышлар белән дәвам итте. Утырышны район башлыгы Разиф Кәримов ачты. Зәйлеләрнең олуг шәхеснең мирасын өйрәнүдә, аны саклауда зур эш башкаруларын билгеләп үтте. Ялчыгыл укулары Зәйдә районыбызның элеккеге мөхтәсибе Сәгыйть хәзрәт Камалов башлангычы белән оештырылган иде. Елдан-ел аның географиясе киңәя. Үзебезнең үк төбәктән чыккан галимнәребез саллы чыгышлары белән эчтәлеген ача, яңа мәгълүматларга байта бара. Бу башлангыч нәсел дәвамчыларына да зур этәргеч булды. Татар тарихында күренекле эз калдырган шәхесләребезне, аларның хезмәтләрен искә алу, халыкка җиткерүгә багышланган шундый чаралар арта баруы куанычлы вакыйга. Нәкъ менә Таҗетдин Ялчыгыл кебек шәхесләр үз төбәгенә дан китерә дә инде. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.
Район халкы фронт өчен чираттагы гуманитар йөкне озатты. Посылкалар барысы да хәрбиләр теләген исәпкә алып әзерләнде. Зәйлеләр хәрбиләр өчен чираттагы гуманитар йөкне әзерли. Буржуйка мишләре, такта бурыслар, машиналарга запас частьләр төяләр. Тартмаларга да тиз әзерләнә торган ашлар, коры армия душлары, москит-челтәрләр тутырганнар. Шулай ук игелекле затлар тарафыннан УАЗ машинасы да җибәрәләр. Бу юлы Зәйфуклар һәм Новый газеталары да салдылар. Журналистлар хәрбиләргә багышлап махсус номер әзерләде. Это специальный выпуск газеты «Новый Зайфуклары», который полностью посвящен СВО и мобилизованным. Спасибо большое. Вот эта тема мобилизации, тема СВО, тема патриотизма, она практически постоянно в наших материалах. Мы никогда так много об этом не писали, как сейчас. И я хочу сказать, что мы туда вложили всю нашу душу, все сердце, чтобы они видели, чтобы они понимали, что мы их помним, мы их ждем, мы про них пишем. Йөк тутырылган фура гадәттәгечә үзәк мәйданнан кузгала, тиешле ноктага тәҗрибәле машина йөртүче Виталий Софин илтәчәк. Езжу, потому что там всех знаю, поэтому езжу. Все знакомые, все друзья. Я уже знаю там, где что, где встать можно, где нельзя стоять. Гуманитар ярдәм район халкы Зәй җылысы хәйрия оешмасы, район советы һәм башкарма комитет хезмәткәрләре ярдәме белән тупланды. Зәйлеләрнең бердәм булуын, аны җыю эшендә активлык күрсәтүчеләрне район башлыгы да билгеләп үтте. Ватмыйчы, бозылмыйчы әйберләр барып җитәргә тиеш урыннарына. Шуңа күрә пожелаем ребятам успехов, чтобы живыми и здоровыми тоже вернулись. А так, конечно, от нас всех, от всех заинцев, большой привет нашим ребятам. Зәйдән кузгалган йөкне махсус делегация озата китте. Зәйнең туган як тарихын өйрәнү музеенда еш кына рәссамнарның иҗат җимешләреннән торган күргәзмәләр эшли. Бик теләп төбәк үзебезнең җирле рәссамнар да үзләренең эшләрен тәкъдим итәләр. Иске Зәй бистәсендә яшәп иҗат итүче Наталья Петрова ясаган картиналар күргәзмәсендә без дә булып кайттык. А что нас сегодня всех объединило? Рәссам Наталья Петрованың картиналар күргәзмәсендә 20дән артык иҗат җимеше урын алган. Аларның һәрберсендә ябалак сурәтләнгән. Оста күбрәк майлы буяуларга өстенлек бирсә, булары график стильдә һәм кара күмер белән төшерелгән. Ә иң кызыгы 4 ай ул үз өендә яралы ябалакны тәрбияли. Ерткыч кошка мәхәббәт Наталья Петрова да шуннан башлана да инде. Любовь, которую я испытываю к этим птицам, безгранична. Они занимают особое место в моей жизни, и я чувствую благоговение перед этими великолепными созданиями. Общаясь с ними каждый день, я учусь ценить момент, быть настоящим, но в то же время оставаться таинственным. Музей коллективы күргәзмә ачылышына беренче мәктәп укучыларын чакырган. Кичкенә балаларда гына түгел, өлкәннәрдә дә картиналар зур кызыксыну уятты. На меня произвело впечатление то, что картины сделаны углем, потому что я сама тоже рисовала раньше, но рисовала только маслом и в графике карандашом просто. Уголь я еще не пробовала, но хотелось бы. Музейның бу эш сезоны картиналар күргәзмәләренә бай булачак. Үзенчәлекле иҗат җимешләре белән танышырга алар чакырып калам. На осенний период у нас тоже есть небольшой план. Работа с художниками. Также мы начали потихоньку выставлять работы жителей. То есть у нас жители многогранные. Это алмазная мозаика, вышивка, картины по номерам. И планируем их тоже выставлять в дальнейшем. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. 01 хезмәте хәбәр итүе буенча узган 2 атнада районда янгын бүлеге 15 чакыру алган. Шуның 3-сендә коры үлән янган, 2-се чүп, 1-сендә азык кигән. 6 чиракта ялган чакыру буларак теркәлгән. Александр Бистәсе авылында булган янгын турында тулырак киләсе видео язмада. 25 сентябрь көнне 13 сәгать 38 минутта Александр Бистәсе авылында шәхси хуҗалыкта ут чыга. Биредә йорт Мунча районы 72 квадрат метрлы мәйдан зыян күрә. Халык булучылар юк, янгынның ни сәбәпле килеп чыгуы буенча эш алып барыла. 27 сентябрь тәрбиячеләр көне. Бу һөнәрдә очраклы кешеләр була алмый. Үз эшеңнең остасы һәм балаларга карата ярату булырга тиеш. 40 елдан артык гомерен педагог һөнәренә багышлаган. Шәһәребезнең 6-нчы эш бакчасында тәрбияче булып эшләүче ханым турында булыр киләсе сюжетыбыз. Туп, сикер, сара, туп.
Һәр иртә Алтын чәч балалар бакчасының икенче кечкенәләр төркеменә йөрүче сабыйларны яраткан апалары Зәния Закирова каршы ала. 15 баланың һәр кайсына аерым игътибар биреп, яратып, кызым, улым дип эндәшә ул. Зәния Нурулла кызы 35 ел инде бакчада тәрбияче булып хезмәт итә. Һәр баланың күңеле ак кагаз кебек. Нәрсә салсаң, бала күңелендә шул язылып кала. Монда инде балага, һәрбер балага аерым игътибар кирәк, аерым яратырга кирәк. Һәрбер әткәни белән игътибар кирәк, һәрберсе белән уртак тел таба белергә кирәк. Нәниләрне үз баласы сыман яратучылар гына бу хезмәтне башкара ала. Сабыйларны үз иткәнгә, булачак һөнәрен дә Зәния Нурулловна балалар бакчасы белән бәйли. Элекке буын балаларына карый, хәзерге буын балалары тизрәк өлгерә. Чөнки техника күбрәк кулланыла, телефоннар балалар куллана, телефонда балалар куллана белә, компьютерны беләләр балалар. Күбрәк сөйләшәләр, телефонда утырса да бала, телефон белән эшләсә дә, балалар белән күбрәк аралашырга кирәк. Сөйләм телен үстерергә кирәк, әкиятләр, шигырьләр өйрәнергә кирәк. Гел елмаеп торучы, һәркемгә дустана мөнәсәбәтле, ярдәмчел ханымны коллективта да хөрмәт итәләр. Бу барма. Алар һөнәри бәйрәмнәре көнне дә эштә, яраткан балалары янында. Авыр һәм җаваплы хезмәтләрендә тәрбиячеләргә без дә уңышлар телибез. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Җомга көнгә булган хәбәрләр чыгарылышы шуның белән тәмам. Мин сезнең белән сау буллашам, ялларыгыз файдалы үтсен.